Хорау. Менің улым иәнемә документ буенча исеме булһа, мулла сакырып тагын бер исем куштырды. Был эш дөрес буламы, ни өчен кирәк ул? Мәскәүгә барып хәер биргәндә нинди исеменә атап бирергә дип сорагандар. Беренчедән, әгәр теге я был сәбәп аркаһында кемнеңдер исемен үзгәртергә теләйҙәр икән, мәсәлән, һез үзегезнең исемегезне я балагызның, буның өчен ниндидер айырым ритуал кирәкмәй, кардәшләр. Үзегез исем хайлайгыз да, кушагыз да һәм игълан итәгез. Тора бара ошо исем таралып китә һәм халык уны икенче исем менән таный башлай. Ниндидер кешенең ярдәме буның өчен кирәкмәй. Шуны белеп куйгыз. Шуга дөрес буламы, ни өчен кирәк дигән сорауга җавап бирмәк тә була, аңлашылды. Ана шул кеше өчен, мәсәлән, ниндидер эш эшләйбез икән, унда садака бирәбезме яки башка берәй гамәл. Бында Алла Тәала һезнең ниятегезне белә бит инде. Кем өчен һез дуга кылагыз, кем өчен садака бирәгез. Бында уны нинди исем менән атаһагыз да Алла Тәала белә. Хатта фәлән улы, фәлән дип кенә әйтһәгез дә, яки фәлән улы дип кенә әйтһәгез дә, Алла Тәала буны белә. Мана шулай кыскасы.